Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, бүген сөйләп китәсе сүзебез булыр иманның татлылыгы турында. Ягъни үз шушы иманыңны тою, сизү, аның тәмен сизү, үзеңнең иманлы мөселман булганыңнан куану, шатлану. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу бик тә мөһим хис дип әйтәсем килә минем. Чөнки әгәр дә кеше иманның татлылыгын сизсә, аны бер нәрсә дә кайгыга, хәсрәткә төшерә алмый. Ягъни ул шушы Әлхәмдүлилләһ, мин мөселман дип куана. Әйтик, мәсәлән, ул кешегә бәла-каза килсә. Бәла-каза килсә, нәрсә ди? Бу бәла-каза ди, чүп кенә ди, чөнки минем иманым бар ди. Иманым бернишләмәде, үзгәрмәде, ди. Ягъни иманыма зыян килмәде, ди. Аллага шөкер, ди, һәм бәла-казаны ул сизми дә. Әгәр дә бу кешегә, мәсәлән, башка бер кешене күреп көнләшергә туры килсә, ул нәрсә дип әйтә? Әлхәмдүлилләһ, минем иманым бар, ди. Теге кеше, бәлки, намаз да укымый, ураза да тотмый, әйе, матуррак яши, әйе, баерак яши, аның бөтен әйбере бар, әмма минем иманым бар, ди. Минем намазым бар, минем гыйбадәтем бар, ди, шуңа куана. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, иманы булган кешене бу дөньяда бер нәрсә дә шаккатыра алмый. Һәм аңа шулай бит инде зыян китерә алмый. Менә шуңа күрә дә иманның татлылыгын сизә, тоя белергә кирәк. Шушы үзеңнең иманың булганга куана, шатлана белергә кирәк. Мөхтәрәм кардәшләр, бу, әлбәттә, бөтен кешегә дә бирелгән хис түгел. Күп кеше, киресенчә, шушы иманның авырлыгын сизәргә мөмкин. Мин мөселман, эх, нишләп мин мөселман икән дип тә уйларга мөмкин хәтта. Хәтта шулай дип тә уйларга мөмкин. Мөхтәрәм кардәшләр, э, ул теге яшерен батырын түгел, шулай бит. Әйтик, мөселманнарга күп нәрсә ярамаган, һәм кайбер кешеләр мин мөселман булмасам, миңа бу ярар иде, бу ярар иде дип рәхәтләнеп теге шулай кызыгып йөрүчеләр дә бар. Менә шуңа күрә дә, әлбәттә инде, иманның рәхәтен, татлылыгын тоя белергә кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Сәләсүн мән кунна фихи ваҗада халаватал иман." Кемдә шушы өч әйбер булса, ул үзенең иманының татлылыгын сизәр ди. Нинди әйберләр ул? Беренчесе: Мән кана Аллаһу ва расулуху ахабба иләйһи мимма сивахума. Кем өчен Аллаһы Тәгалә һәм аның илчесе бөтенесенә караганда да яратканрак була, ди. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә кешедән сорыйсың, син кемне күбрәк яратасың? Мөселман кеше җавап бирә, Аллаһы Тәгаләне һәм аның илчесен, ди. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләмне, ди. Шулай бит. Менә шундый урында сорау. Ә хәзер Ә хәзер шундый бер ситуация килеп туа. Син гашыйк булдың бер кызга. Ә ул кыз мөселман түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә, мөселман кешесе инде Аллаһ Тәгалә хәтта әйтә, иманлы кол ирекле иманы булмаган кешегә караганда әйбәтрәк ди. Ягъни иманы булган кол, я бу дөньяда иң түбән дәрәҗәдә, социаль дәрәҗәдә торган кеше иманлы булса, ул әйбәтрәк ди. Иманы булмаган, анда президентка һәм башка анда аларның кызларына караганда да ди. Син бу кешегә әйтәсең, менә Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә. Аллаһы Тәгалә синең өчен иң яраткан икән, син әйтәсең, О, Аллаһ Тәгалә әйткәнеңә буйсынам, дисең. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйткәнгә минем йөрәгем буйсына, дисең. Димәк, булды, мин ул кызга бүтән карамыйм. Мин карыячакмын мөселман кызына. Аллаһы Тәгаләне һәм аның илчесен яратам дип әйтү ул җиңел, телдән генә. Әмма Аллаһы Тәгалә әйткән вакытта, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән вакытта үтәү ул җиңелме? Әйтик, мәсәлән, шул ук әлеге дә баягы бер кыз сине свиданиегә чакыра. Сәгать алтыда күрешәбез ресторанда, ди. Син барасыңмы анда? Биштә килеп утырасың. Шулай бит. Супер шундый кыз инде чибәр, әйбәт. Биштә килеп утырасың син анда. Өстәлне бер көн алда заказ итәсең. Официант белән сөйләшеп куясың. Шулай, шулай, шулай. Әле мөмкин бер скрипач та чакырырга шулай бит. Чанда, шунда уйнап йөрергә. Ә Аллаһы Тәгалә көн саен сине өченче яртыда свиданиега чакыра. Иртә белән. Шулай бит. Аллаһ Тәгалә сиңа әйтә, кичтән онытма, иртәгә безнең иртә белән өченче яртыда күрешәсе бар ди. Син нәрсә дисең? Иншалла дисең. Шулай. Иншалла. Будильнигыңны куясың да, куяс, син бит сәгать 2-гә куймыйсың, син өченче яртыда куясың аны. Ровно. Шулай бит. Уянгач күчереп куясың, тагын бер 10 минутка. Тагын күчереп куясың бер 10 минутка. Тагын күчерәсең 10 минутка. Хәзер Аллага шөкер, будильниклар безнең әйбәт шулай бит. Бер кнопкага гына басасың. Аннан соң айырып куясың бөтенләй. Хәзер торам дип һәм әйтәсең, 5 кенә минут ятып торыйм әле дисең. Шуның белән свиданиега соңа каласың. Менә Аллаһы Тәгалә минем өчен якынрак һәм яраткан дип әйтү җиңел. Ә чагыштырып карасак, алай килеп чыкмый икән кызганычка каршы. Менә шуның өчен дә Аллаһы Тәгалә һәм аның илчесе синең өчен иң яратканы булса ди, синең шул иманның татлылыгын сизәсең ди. Ва ман кана ахабба габдан ла юхиббуху илля лиллахи. Ва ма якраху ан яъуда фил куфри бәгъдә из анказаху Аллаху кама якраху ан юлка финнар. Кем дә кем ди башка бер кешене Аллаһ ризалыгы өчен генә яратса ди, икенче сыйфаты. Кешене бары тик Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен генә ярату. Мәсәлән, бер кеше утыра. Синең каршыңда шулай бит. Ну, син аны яратмыйсың. Кеше буларак син аны яратмыйсың. Аның авызыннан начар ис килә. Ул бераз төкерә-төкерә сөйләшә, шулай бит, сөйләшкән вакытта. Синең белән сөйләшә, безнең класста бер малай бар, шулай сөйләшкәндә төкерә төкерә башлыйдыр инде биткә. Ну, шулай килеп чыга инде аның сөйләшкәндә, шулай бит, аны ишетәсең инде. Төкерә-төкерә сөйләшә шулай бит. Кай вакытта инде әзрәк ошап та бетми ул сиңа шундый кеше. Ләкин ул мөселман. Һәм син үзеңә нәрсә дисең? Бу кешенең мин башка бер сыйфатына да карамыйм, чөнки ул мөселман кешесе. Бетте. Минем өчен шушы аргумент җитә. Бу кеше мөселман кешесе. Менә шушы сыйфаты аның, мөселман булуы, иманлы булуы, Аллаһ Тәгалә каршында изге гамәл кылуы синең өчен беренче урында тора икән, димәк, син иманның тәмен беләсең, татлылыгын беләсең. Өченче сыйфат дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, ул да булса көферлеккә, ягъни имансызлыкка кайтырга курку, уттан курыккан кебек ди. Моны инде мөхтәрәм кардәшләр әйтергә мөмкин, шулай бит, э, кем элек, э, әйтик, мөселман тормышы белән яшәмәгән, аннан соң ислам дине мөселман тормышы белән яши башлаган. Һәрбер кешенең менә шунда, монда күбрәк шулай бит инде, олы кешеләрнең ул бәлки шулайдыр, бәлки яшьләрдә дә шулайдыр. Бар точка невозврата дип әйтик инде, шулай бит. Бер мизгелдә алар үзләренең тормышларын үзгәрткән кешеләр. Аңа кадәр әле алар теге, уйнап, көлеп, эчеп, салып, тартып, кызлар белән йөргән бер вакыт бар, шушы вакыттан намазга басып, тормышын үзгәрткән, шулай бит. Менә шушы тормышны үзгәрткәннән соң, элеккеге тормышка кайтырга курыккан кеше, ул тормышны яратмаган кеше, эх, мин нинди җаһиллектә, наданлыкта яшәгәнмен икән дип әйткән кеше иманының татлылыгын сизә. Ә инде көннәрдән бер көнне теге утырып, рәхәтләнеп, эх, бар иде шундый матур вакытлар, шәп вакытлар дип искә төшереп утырса шулай бит. Егетләр белән иртәнгә кадәр кызлар алып, бер ике-өч көнгә югаладыр юк. Шулай бит, анда каядыр. Елга буенда бер дом снимать итеп анда. Хатын эзли, кайтып хатын белән сугышадыр юк аннан соң ди. Ой, бер рәхәт чаклар бар иде. Шулай дип искә төшереп утыра икән, димәк, ул иманының тәмен белми, татлылыгын белми. Ә андый кешеләр бар, мөхтәрәм кардәшләр. Андый кешеләр бар, бар олылар арасында андый кешеләр. Менә болар бит шундый категория кешеләр дингә киләләр аңлары белән, үз теләкләре белән. Ә киләләр инде килергә кирәк булганга күрә. Мәсәлән, китереп кыса бер җиреннән. Шулай бит инде, һәм дингә килә. Була, олы кешеләр, бабайлар була шулай. Картайгач, бер-ике инсульт, инфаркт кичергәч, мәчеткә барырга уйлыйлар. Мәчеткә барып утыралар, ничарадан бичараның беркемгә кирәге юк шул мәчеттән башка. Мәчеткә барып утыралар да, шунда элеккеге тормышларын сагынып утыралар аннан соң. Эх, яшьрәк булсак, монда килер идемме мин дигән шикелле. Менә мөхтәрәм кардәшләр, элеккеге тормышына кайтырга курыкмаган кешеләр дә бар. Ә кем кайтырга курка? Кем шулай бит теләми ул кайтуны, менә бу кешеләр иманының татлылыгын тоерлар һәм сизерләр, ди. Икенче бер хәдисендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Өч әйберне кылган кеше иманының тәмен сизәр, ди. Беренчесе, Мән габәдаллаһу вахдәһу әллә әннәһу ла илаһә илляллаһу. Аллаһы Тәгаләгә генә гыйбадәт кылган кеше һәм башка затларга, башка әйбергә табынмаган кеше. Аллаһы Тәгаләгә генә гыйбадәт кылган кеше, мөхтәрәм кардәшләр. Ягъни Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылудан, аннан файда һәм зыян алуны үзенә тәм итеп таба, рәхәтлек итеп таба. Аңа бик рәхәт. Аңа Аллаһ Тәгалә җитә. Аңа Аллаһ Тәгалә җитә, аңа бүтән бер нәрсә кирәкми. Намаз укый, уразасын тота шулай бит. Аңа барыбер. Ул бер кешедән курыкмый, Алладан кала. Аллаһ кеше дә әйтә, мәсәлән, бер кешегә килә дә әйтә, гафу ит, син бит менә шулай дөрес эшләмисең ди. Ул курыкмый, ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгаләдән генә курка. Менә бу кеше иманының тәмен тоючы. Ә кем ике Аллага да хезмәт итәргә тырыша, монда да, монда да ярарга тырыша, монда да ярарга тырыша, андый кеше иманының тәмен таба алмый. Ул гел борчуда, гел куркуда. Монда курка, бу кеше миннән риза булыр микән ди, монда курка, Алла миннән риза булыр микән ди. Менә тик ике арада шулай иттереп йөри. Аллаһы Тәгаләдән башка беркемгә бер нәрсәгә дә шулай бит инде өметләнмәү дип әйтик. Икенчесе дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ва агта заката малихи таййибатан биха нәфсуху рафидатан алейхи кулля амин." Һәр елны да тыныч күңел белән каршы килмичә зәкят түләгән кеше ди. Зәкят түләгән кеше. Ягъни тыныч күңел белән зәкят түләгән кеше. Менә зәкят вакыты килеп җитү белән байлар курка башлыйлар шулай бит. Жим-жим начинается. Курка башлыйлар, зәкят түләргә кирәк. Тагын. Саный башлыйлар 2,5%. 100 миллионнан. Ого. Күпме килеп чыга анда шулай бит. Ул 260 меңнән 240 меңнән күп түгел ул. Зәкят шулай бит, аны бирергә була. Ә миллионнан, 2 миллионнан, 10 миллионнан, 100 миллионнан бирә башласаң, бер квартира бәясе чыгып китә анда. Бераз әзрәк итә башлыйсың шуннан соң шулай бит инде. Кем тыныч күңел белән бирә? Уйламый да. Ала да, Аллага шөкер. Минеке түгел ул. Я булмаса көтеп тора зәкят вакытын. Менә мондый кеше иманының тәмен таба, ди. Мөхтәрәм кардәшләр, бу кешегә шушы малга караганда Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы мөһимрәк. Менә ул бик бәхетле кеше, зәкятне яки сәдаканы тыныч күңел белән биргән кеше. Калтырый-калтырый түгел шулай бит инде теге. Вот. Әле үзе бирә, үзе тагын кире ала, тагын әйттерә. Мин андый кешеләрне күргән бар инде, без хәзрәтләр сәдака алганда. Кайчакта бирәме, юкмы инде бу? Уйлап куясың шулай бит. Калтырый-калтырый кесәсеннән чыгара башлый шулай итеп. Ә кемдер уйламый да шулай бит инде. Кемдер уйламый да. Бер ике дус була. Ике дус була, бер дусты икенчесенә һәр, һәр вакыт акча килеп сорый. Шуннан соң инде теге акча сораган вакытта Теге дус та әйтә, кошелегын чыгара да, ыргыта да, күпме кирәк ал, ди. Күпме кирәк ал, ди. Теге проблема юк, пожалуйста. Күпме кирәк ал, хет бөтенесен ал, яртысын аласыңмы, үзеңә кара. Күпме кирәк ал, ди. Шуннан көннәрдән бер көнне бу килгән вакытта дусты килә дә сорый, акча биреп тор әле, ди. Тегесе кесәсенә керә дә, күпме кирәк, ди. Шуннан теге дусты әйтә, все, бетте, безнең дуслыгыбыз югалды, ди. Безнең дуслыгыбыз югалды, ди, чөнки син күпме кирәк дип сорадың, ди. Күпме кирәк дигәч, инде кеше борчыла башлый. Менә кешедән акча сораган вакытта фразалар бар бит, шулай бит. Менә сорап торасың кешедән, акча биреп тора әле дисең. Ике фразаны әйтсә, күпме кирәк һәм күпмегә дисә, Димәк, ул кеше өчен проблема акча бирү. Әгәр әйтә икән, мә ал. Башта әйтә икән, мә ал, аннан соң күпме кирәк дип әйтсә, проблема түгел димәк. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, тыныч күңел белән зәкәтен, сәдакасын бирә алган кеше, ул кеше иманының тәмен сизәчәк. Һәм шулай ук зәкәткә кагыла торган өченче сыйфаты ул да булса, Вә лә югътил һәримәтә вә ләд дәринәтә вә ләл мәридата вә ләш шаратәл ләимәтә вәләкин мин васати әмваликум фә инналлаһа ләм ясьәлүкүм хайраһу. Зәкят биргән вакытта, ди, беренче зәкят бирә, бер икенче сыйфат шулай бит. Өченче сыйфаты зәкят биргән вакытта яхшы өлешен бирә. Яхшы өлешен бирә, начарын бирми. Яхшы өлешен бирә. Безнең бер бабай бар элек мәчеттә. Минем өйдә ди ике инструмент бар ди. Һәрбер әйбер дә дублировать ителгән ике инструмент ди. Берсе яхшы инструмент ди, үзем эшлим ди, берсе начар ди, кешегә биреп торырга ди. Кеше чалгы сорап керсә, шунысын бирә теге селкенә торганын, тапталмаганын шулай бит начарын. Чүкеч сорап керсә, теге сынык саплысын бирә. Анда үзенеке яхшы инструментлары. Яхшысын бирә алган кеше ди, Аллаһ ризалыгы өчен зәкәтнең, малының, ул мөхтәрәм кардәшләр иманының тәмен таба ди. Иманының тәмен таба ди. Ягъни ул каранмый шулай бит үзенең малы нинди булыр икән дип, ул аның яхшысын бирергә тырыша. Әбу Бәкр радыяллаһу анһу да бит шуңа күрә дә сугышларның берсендә үзенең бөтен малын алып килеп биргәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сорый аннан: "Син нәрсә калдырдың үзеңнең гаиләңгә?" ди. Әбу Бәкр әйтә: "Аллаһ һәм аның Расулен" ди. Бер нәрсә калмады ди. Бер нәрсә дә калмады ди. Әбу Бәкр радыяллаһу анһу Мәдинәгә күчеп киткәндә, аның кызы кала иде. Ә әтисе ул инде Әбу Бакр радиаллаһу анһуның әтисе әле мөселман булмый ул вакытта, ләкин сукыр була, Мәккәдә кала. Ләкин сукыр Мәккәдә кала. Һәм калдыра үзенең кызын иде. Әбу Бакр радиаллаһу анһу. Кызын калдыра. Һәм Әбу Бакрның әтисе, теге кызның дәү әтисе була инде шулай бит. Кызы янына килә дә әйтә, синең атаң качты ди. Сине калдырып ди. Сезгә акча калдырдымы соң әзрәк ди. Моның кызы ала бер янчык, капчык, кечкенә капчык кебек, шунда таш тутыра да и тыгып куя бер тишеккә, стенадагы тишеккә. И дәү әтисенә әйтә, менә дәү әти кулыңны тыгып кара шунда ди. Күрәсеңме, анда күпме алтын кисәкләре ята, ди. Сукыр бит инде, күзе күрми аның. Кулын тыгып карый, капчыктан капшап, О, сезгә монда яшәргә җитә, ди, нормально, ди. Синең әтиең дә хет акча калдырып киткән әле ярый, ди. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, мөселман кешесе өчен Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылу менә шул бер капчык таш саклау кебек. Аңа алтын кирәкми. Шушыны күрсәтсә кешегә, менә мин дип. Кеше тынычланса, шуның белән шул җиткән. Ә үзләренә аларның җиткән бары Аллаһ Тәгалә һәм аның илчесе дә. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең ярату, Аллаһ Тәгаләне якын итү һәм шушы иманың белән ләззәтләнү менә шушы сыйфатларны, шушы эшләрне эшләгәннән соң үзеңдә күрергә, табырга була. Мөхтәрәм кардәшләр, инде русчада сөйләп китәрбез. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллахи рахмани рахим. Дорогие друзья, тут вышло распоряжение из муфтията, что вагазы нужно проводить только на татарском языке. Но, наверное, все равно переводить или дублировать нужно, наверное, да, как вы считаете? Вы как считаете? Вот? Даже вот в этом зале поднимите, пожалуйста, руки, кто считает, что нужно перевести, дублировать. Если вы скажете, все, понял, большинство. Потому что если вы скажете, что не надо, как бы мы и так татарский понимаем, зачем тянуть время, тем более быстрее рассказал, быстрее ушел. Да? И Хазрят тоже освободился быстрее. Может, плов сегодня тоже будет. Аллаху алям. Не будет сегодня плова? Нет. Молчание. Значит, нет сегодня плова. Но я считаю, что все равно как бы дублировать нужно. Потому что это принцип ислама. Прийти к человеку и разговаривать с ним на том языке, который он знает. Это же глупо прийти к человеку и сказать, ты знаешь мой язык? Нет. Тогда ислам не получишь. Шиш тебе, да? Вот это же глупо так сказать человеку. Это, не знаю, Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, когда приходил к разным племенам, он говорил Коран на их диалекте. Знали об этом? Коран был ниспослан на 7 диалектах. Не на курайшитском, просто на одном, на котором сейчас мы его читаем, а на 7 диалектах. И когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, приходил к разным племенам арабов, это еще это одноязычные народы. Он говорил им Коран, слово Аллаха, на их диалекте. То есть, если ты к мишарам придешь, да, с дагватом, надо как говорить? Эц, пацак. Так вот надо говорить, значит. На их диалекте он говорил. Но, как, естественно, потом Аллах Субхану ва оставил один диалект, который был понятен всем, который считался основным, то есть на хурайшитском. Поэтому будем переводить по мере возможности. Но от татарского языка, конечно же, мы не отказываемся. Тем более для меня легче и проще на татарском рассказывать. Но когда я рассказываю на татарском и вижу, что меня никто не понимает, у меня особого энтузиазма нет, честно говоря, рассказывать на татарском. Со своей стороны могу заметить, что я учился в татарской школе. Мало кто из вас представляет, что такое татарская школа. Вы думаете, татарская школа, где много преподают татарский. Татарская школа – это где все предметы на татарском. В том числе биология, алгебра, геометрия и даже трактор. Мы проходили трактор, строение трактора на татарском языке. У нас не было понятий поршень, кольца, кривошипно-шатунный механизм. Все это было на татарском. Балдак, пешкәк, терсәкле вал. Это все было на татарском языке. Единственное, что было на русском, это русский язык. Но, сами понимаете, так как учительница татарка, там уж тоже все на татарском языке было. Поэтому для меня проще, конечно же, на татарском. Потом я уже приехал сюда, закончил 10 английский в Казани. Геометрию я понимал, а объяснить не мог. То есть я понимаю, что вот цифра наверху, цифра внизу. Я могу сказать өчтән бере, а по-русски как будет, не знаю. Это я сейчас знаю 1/3, да, там и так далее. Могу сказать. Знаю, что такое дроби, как говорится. А тогда только по-татарски. Все. Вот поэтому, дорогие друзья, конечно, мне было бы намного легче и проще на татарском. Но правило есть, правило диктует свое, как бы нужно, чтобы все понимали. Сегодня мы говорим о наслаждении иманом, о сладости веры. Многие ли мусульмане наслаждаются своей верой? Наслаждаются, что они мусульмане. Многие ли понимают, насколько они счастливы, будучи мусульманами? Естественно, многие мы рады, что мусульмане. Но рады почему? Рады скорее от того, что мы попадем в рай. Большинство из нас рады именно от этого, из-за этого рады. А других радостей мы не чувствуем. Потому что видим, как живут все остальные, да? У них каждый день праздник, там радость, там выпивка, девчонки, там кредит, пожалуйста, кинуть кого-то, да за милую душу, как говорится, там все, живут вообще великолепно. А тут даже обманывать нельзя. Пришел вчера запчасть покупать. По телефону спросил, сколько, говорит, у вас стоит запчасть. Он мне говорит, 400 рублей. Я говорю, приехал, все. Начал брать, и продавец мне говорит, а сколько, говорит, я вам говорил по телефону, 390 или 400? Я тут 400, с печалью говорю. А если бы я не был мусульманином, я бы сказал 200, правильно? А что такое? Вы 200 сказали же. За 10 штук. Да? Вот поэтому, будучи мусульманами, порой мы не чувствуем наслаждения в этом мире. Что действительно ли получаем наслаждение от того, что мы мусульмане, от того, что мы читаем намаз, от того, что утром встаем на утренний намаз, от того, что ясту приходится читать. С радостью ли мы встаем на этот намаз, с радостью ли мы его читаем, держим уразу и так далее и тому подобное. Даем садака. Вот поэтому об этом немножко мы бы сегодня будем поговорить. От Аббаса ибн Абдуль-Мутталиба идет хадис. Пророк, саллаллаху алейхи сказал, Пророк, саллаллаху алейхи сказал, «ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا صلى الله عليه وسلم». Почувствовать сладость веры тот, кто будет доволен Аллахом как Господом, кто будет доволен исламом как религией, и кто будет доволен Мухаммадом как посланником. Что это значит? Мы довольны? Ну, а какие проблемы? Мы довольны Аллахом, мы довольны исламом. Какие проблемы? Проблема возникает тогда, когда мы обращаемся к этим словам. Доволен ли ты Аллахом как Господом? Знаете, кто такой Господь и Аллах? Это две разные имена Аллаха. Аллах – это тот, кто владеет всем, А Господь кто, тот, кто управляет всем. Ты доволен Аллахом, что Он управляет всем? Ты доволен тем, что Аллах Таля одарил твоего соседа иномаркой, а тебе не дал? Это же он это сделал, подстроил все. Ты доволен тем, что, опять-таки, у соседа жена красивее, чем у тебя, или детей у него больше? Ты доволен этим? Ты доволен, что твой бизнес-компаньон более удачливый, чем ты? Ты этим доволен? Вот когда ты этим доволен, значит, ты доволен Аллахом как Господом. Ты доволен исламом как религией, то есть ты доволен своим образом жизни. Ты доволен тем, что ты идешь в одну сторону, а твои друзья, 50 человек, идут в старый амбар. Ты доволен этим? Ты доволен, что по утрам все спят, а ты читаешь намаз? Ты доволен этим? Вот если ты всем этим доволен, значит, ты доволен исламом как религией, как образом жизни. Ты доволен пророком Мухаммадом, саллаллаху, как посланником. То есть, достаточно ли тебе его как примера? Или ты все ищешь себе удачные примеры? Обратите внимание, дорогие друзья, все, так скажем, так называемые наши идеалы и кумиры, будь то поп-звезды, будь то какие-то бизнесмены, они по воле случая стали бизнесменами. Это Аллах Тагаля их сделал. И то, что они ходят теперь, рассказывают, какие они удачные бизнесмены, тренинги проводят, эта бизнес-модель не работает. Не работает в большинстве случаев. В большинстве случаев не работает. Полонский, да, проводил бизнес-семинары за сколько-то миллионов рублей, да? Или там наши тут чиновники тоже, или бизнесмены приходили в школу и рассказывали, как стать удачным бизнесменом. Ну как им объяснить, что 90-е, чтобы стать удачным бизнесменом, что нужно было делать, да? С арматурой бегать надо было в свое время. И за это потом ты получал долю от автостоянки там или от чего-то еще и так далее и тому подобное. Как это объяснишь детям? Так же не скажешь, ты будешь говорить усердие, ум, учеба, ты будешь вот эти стремиться там, да, упорство, фалян фасма. Да? Ты же будешь так говорить, правильно? Если ты доволен примером, как пророком Мухаммадом, не ищи в себе других примеров. Вот самый удачный пример. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи, и тот образ жизни, который он нам показал. Удачливого бизнесмена, семейного, создания семейного счастья, или как правителя, или как наставника, как имама и так далее, и так далее. В любом примере мы можем его увидеть. Сказать, вот для нас есть пример. Ты доволен им, вот так, этим примером, или ищешь себе кого-то? Вот тогда уже проявляется, доволен ли ты Мухаммадом, саллаллаху алейхи, как посланником, как пророком. Однажды Умар, рады Аллаху анху, взял у своего друга Зурайка бумажки, отрывки из Торы, и пришел к пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи, и сказал, вот мы, говорит, тут почитали, развиваемся как бы, да, выражаясь современным языком. И у пророка, саллаллаху алейхи, изменилось лицо. Изменилось лицо. Тогда Абдуллах ибн Зайд сказал Умару, рады Аллаху анху, ты, говорит, постыдись, ты смотри, говорит, как пророк, саллаллаху алейхи, поменялся, говорит, в лице из-за тебя. На что потом Умар, рады Аллаху анху, сказал, Радиту билляхи раббан ва бил ислами динан ва би Мухаммадин расулян, саллаллаху алейхи вассалям. Я доволен Аллахом как Господом, исламом как религией и Мухаммадом, саллаллаху алейхи, как посланником. То есть хотел успокоить пророка, саллаллаху алейхи, и сказать, что это, говорит, для меня ничего не значит, вот эти записки. Я не ищу здесь того, что не нашел в Коране, что не нашел в религии и так далее. На что пророк, саллаллаху алейхи, сказал, клянусь Аллахом, в чьей руке находится моя душа, если бы Муса был среди нас, и, отвергнув меня, вы бы последовали за ним, то впали бы в заблуждение. Если, говорит, Муса был здесь, и вы последовали за ним, то вы впали, говорит, в заблуждение. Из всех пророков именно вы предназначены мне. Из всех народов именно вы предназначены мне. И из всех пророков именно я предназначен вам. Пророк, саллаллаху дал нам четко понять, что все, что мы хотим найти для себя, у нас есть в исламе. Идеальная модель экономики, идеальная модель строения семьи и так далее и тому подобное. Любую, пожалуйста. И тот, кто это не находит, проблема в тех, кто ищет. Или проблема в тех, кто это объясняет. Поэтому Пророк сказал, что каждые 100 лет будет приходить человек, муджаддидуддин, который обновляет религию. Обновляет не то, что он что-то новое приносит, а объясняет старые современным понятным языком. Современное общество действительно, вот в 60-е, 70-е годы был такой коллапс в исламском мире. Исламский мир начал стремиться к западному образу жизни. И Египет, и африканские страны, даже страны Шема, Иордании там и так далее, они хотели у себя построить коммунизм. Им нравилось вот это, видеть изменения в мире, что весь мир развивается, они отстали, они не нашли в исламе то, что искали. Проблема была в них, они начали искать что-то где-то в другом месте, но они потеряли то, что имели. Поэтому, дорогие друзья, в исламе есть, пожалуйста, ответы на все вопросы. Кто ищет в других религиях, а есть у нас были такие мусульмане, которые ушли, к сожалению, в другую религию. Был мусульманин, который ушел в христианство. Был парень, который ушел в индуизм. Была девушка, которая вообще сейчас ведет светский образ жизни, отучившись в мадресе 5 лет. Она не нашла то, что искала, понимаете? Она не почувствовала сладость веры. Она взяла отрывки из других книг, или он взял цитаты из других книг, и это ему понравилось. Потому что в исламе он этого не нашел. Вот и поэтому, дорогие друзья, для нас достаточно и нашей религии. Абдуллах ибн Масуд говорит: если кто-то обладает этими тремя качествами, тот испытывает сладость веры. Первое. Даже будучи правым, не вступает в пререкание. Вот это очень важно. То есть верующий человек, он самоуверен. Точнее, уверен в себе. Самоуверен – это плохое слово, да? Уверен в себе. Он не будет спорить из-за ерунды. Он говорит, что эта машина может ехать 200 км в час. Кто бы ему ни говорил, что она не может ехать, да, он не будет это доказывать. Он знает, что едет, все. А чем мне эта ерунда, да, я же знаю. Это глупость сесть в машину, да, развить 200 км в час, разбиться и сказать: «Вот, видите, едет». Это глупо. И многие мусульмане так делают. Они о ерунде могут спорить часами, доказывая свою правоту. А в итоге это ни к чему не приводит. То есть он оставляет спор, даже будучи правым. Он уверен в себе. Әлхәмдүлилләһ. Все. Второе качество: не всту... он даже в шутку не врет. Он даже в шутку не врет. То есть бывают люди, которые врут постоянно, а бывает, врут в шутку. Бывают шутки, шутить можно. Но многие иногда врут, то есть и из-за этого люди вступают в заблуждение. Вообще человек построен так, что он верит сразу же всему, что говорят. Это мозг, психология такая у нас. Мы не склонны к вранье. И поэтому нам, если что-то скажут, мы склонны верить. Поэтому мусульманин, он не врет даже шутку. И он верит, что все предопределенное Аллахом обязательно его постигнет, а что не предопределено, не случится никогда. То есть этот человек опять-таки ничего не боится. Если он знает, что он женится, он женится, зачем ему переживать, правильно? Он ищет, но переживания нет. Если он знает, что Аллах, если дал ему работу, все, будет работа, он не переживает. Если он знает, что Аллах Таля не дал ему денег, он не переживает, что денег нет. Значит, Аллах Таля не дал. Он ищет, работает, но Аллах Таля не дал. Все. Вот этот человек не переживает. Вот если человек все эти три вещи будет соблюдать, дорогие друзья, он будет счастлив в этом мире. Он будет счастлив. Ему будет настолько спокойно. Действительно, ведь сейчас у нас не хватает спокойствия, у нас в сердце. Просто не хватает спокойствия. А человек будет спокоен, если обладает этими качествами. Дорогие друзья, очень интересный здесь момент есть по поводу взоров. Пророк саллаллаху сказал, что взор – это стрела из отравленных стрел шайтана. Кто оставит, боясь Аллаха, свой взор, то Аллах Тахаля даст ему наслаждение или сладость веры. Ты посмотрел на что-то плохое и отвернулся. Ты отвернулся? Почему? Потому что то, что ты видишь, для тебя это хуже, то, что ты не видишь у Аллаха сейчас. Понимаете? Твоя душа, она поверила в то, что не видит. То, что Аллах Таля обещал. А шайтан тут тебе говорит, обещание Аллаха далеко, а я вот тебе, вот оно, даю тебе. Видишь? Какая красота. Какие девушки. Видишь? Посмотри. Аллах Таля обещал тебе гурии, но где? Когда? Тебе сначала надо прожить всю жизнь, умереть в муках, потом прождать 50 тысяч лет, пока начнется хисаб. Не факт, что ты попадешь еще в рай, и только там ты увидишь гури. Шайтан тебе говорит. А я, говорит, тебе, вот смотри, бери, трогай, все твое. Видишь, она сама идет. Все. Сама за себя заплатит. Все. Бери. Сама прокатит на своем Porsche Cayenne. Бери. И ты оставляешь это. Ты говоришь, то, что у Аллаха, даже если я не вижу, для меня сладостнее, чем вот это. Чем вот это. Вот тогда человек ощутит сладость веры. Это очень, дорогие друзья, сейчас актуально в наше время, в современном нашем обществе. Оставляешь вот все это и говоришь, то, что у Аллаха лучше. И ты ощущаешь то, что тебе Аллах Таля обещал, оно вечное и сладостнее. Таким образом, дорогие друзья, есть определенные дела человека, сделав которые, он может ощутить сладость веры. Поэтому мы должны тренировать свою веру. Мы же тренируем свое тело, тренируем себя, и должны тренировать и свою веру. Постоянно мы должны тянуться к вере. И то, что вера нам обещает, Аллах нам обещает. И тогда мы действительно ощутим, насколько это сладостно. Вот даже посмотрите здесь жизни татар. Мы видим здесь, да, что татар выселяли за 40 километров от Казани. Они сказали, то, что нам обещал Аллах, лучше. И уехали за 40 километров от Казани. А от них же что требовалось? Принимай христианство. Налога не будет. Прекрасные земли. В центре города тебе, пожалуйста, коттедж, дом. Все тебе дается, пожалуйста, живи. Одно условие. Они сказали, то, что нам Аллах обещал, лучше. И уехали за 40 километров от Казани. Вот это вот Новотатарская слобода, это был отшиб Казани, куда вывозили мусор, отходы. Они уехали туда, переехали, сказали, нам там лучше. Мы там чувствуем сладость веры. И вот это действительно, дорогие друзья, должно для нас служить примером. Вот буквально вчера мне звонил один парень и говорит, я, говорит, работаю в пивзаводе. Мне, говорит, нужно искать другую работу. А если другой работы нет, говорит. Ты уйди, говорю, с работы, и работа будет. Когда у тебя есть работа, зачем тебе другая работа? Ты уйди, другая работа будет. Аллах Тааля даст тебе работу. Без риска пропитания не оставит. И ты почувствуешь сладость веры. Сладость наслаждения веры. Вот поэтому, дорогие друзья, очень важно, чтобы мы контролировали свой иман и получали наслаждение. Не просто делали то, что обязаны, а получали удовольствие от того, что делаем. Ведь потому что все эти вещи, и поклонение, и все, оно должно быть вам в удовольствии. Как Пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, «Ля ю'мину ахадукум хатта такуну хаваху табиган лима джи'ту бихи». Не уверует никто из вас, пока его нафс, его душа не полюбит то и не последует за тем, с чем я пришел. То есть, пока он не полюбит это все, он, дорогие друзья, не уверует. Вот сегодня, дорогие друзья, у нас, иншаллах, тоже будет лекции в 7 часов вечера. Мы начнем, разберем жизнь 4 халифов как правителей. И как раз там будет видно. Видно вероотступники, которые вышли из ислама после смерти пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Почему они вышли? Это будет видно. Ведь на самом деле они же были мусульманами, закат платили, намаз читали. Это как раз относится именно к сегодняшней нашей теме, к сладости веры. Потому что они не были довольны и не чувствовали радости от этого. И поэтому при любом удобном случае они оставили эту религию. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.